Китап нәшрияты яңы йортка күсте. Өфөнең тарихи үзәк урамдарының берәһендә нәшрияттың яңы магазины асылды. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортстан Республиканың Зәйнәбиевшева исемендәге китап нәшрияты баш мөхәррире Зөлфия Карабаева. Һаумыгыз. Һаумыгыз, хәерле көн. Шулай итеп, нәшрияттың яңы йорты котлы булһын. Китаптар кәштәләрдә үз урынын алып беттеме әле? Рәхмәт, котлауыгыз өчен. Әлбәттә алып бетте. Безнең уның официаль асылуы үтте бит инде. Безнең әле магазин бик матур. Килегез, күрегез. Һәрберсе тематика буенча бүленгән, жанрдар буенча бүленгән. Онда безнең нәшрияттың генә китаплары түгел, без ситтән дә алабыз китапларда һатуга. Һәм нык хайлап алабыз. Балалар өчен әдәбиятка нык игътибар зур бүленә. Әлбәттә, һезе килеп ингәс тә каршы ала Башкортстан китап нәшриятының китаплары һәм уларның безнең бүләккә дип әзерләнгән шундай китаплар. Сувенир китаптар. Сувенир, унда фотоальбомдар, шул тиклем матур, Өфе тураһында китаплар һезе каршы ала. Безнең бит инде костюмдар тураһында китаплар зур һорамнан файдаланыла. Әлбәттә, тәүдә үзебезнең продукцияны мактаудан, күрһәтүдән, рекламалаудан башлайбыз. Артабан инде терелеп китә, барлык бөтә төр әдәбият та бездә бар. Һәркемнең зауыгына тап килдек әдәбият. Һәр укучысының, һәр Өфе халкының, республика халкының укучыларына етерлек, күңелләренә барып үтерлек китаптар бездә бихисап. Әйткәндәй, бына был яңы магазинның асылуы, ул китап нәшриятының зур юбилейман тап килде. Быел нәшрияттың асылуына 105 ел. Һәм бына юбилейга бүләк, һез әйттегез, төрле зауыкка тап килгән әдәбият бар дип. Тагыла аңлавымса, яңы магазин ул магазин форматында гына түгел. Яңы үзенең залы ла бар. Бына был зал ничек эшләй? Зал тураһында, әйе. Был китап магазины гына дип түгел, бына Өфөләрдең Ради Фаритович язып сыккайны бит инде. Точка притяжения булырга тиеш дип. Бөтәһелә безнең күңелләрендә, йөрәкләрендә мин әйтәм инде шундай Өфе калаһы Ленин урамы 26 дигән адрес бөтәһелә белергә тиештәр. Безгә килергә тиештәр, күрергә тиештәр. Унда безгә зур бүләк әлбәттә асылуга, китап магазины асылу безнең юбилейга. Унда шул хәтлем без аны көтеп алдык бит инде, безнең сөнки магазиныбыз Октябрь проспектында ябылган иде һәм озак кына вакыт безнең магазин булмай торды. Әлбәттә, китап хату ул вакытта тукталманы, китаптар сыкты, хатылды, әмма шундай тап тарихи үзәктә Ленин урамында асылу ул безнең өчен зур горурлык һәм ысынлап та кемдәрдә туристлар бик күп инәләр тидәр бит инде. Был магазин тип кенә әйткә килмәй, һез уны барып күрһәгез, бөтенләй уга икенче берәй төрле исем табарга кирәк дип уйлыйм. Ул магазин түгел, ул китап йорты дип әйтәйек. Китап йорты дип әйтәйекме, китап һөйүчеләрнең тартылу урыны, йыелу урыны дип әйтәйекме. Сөнки унда бик матур безнең саралар өчен махсус зал асылды. Ул залда кем теләй, әлегә әлбәттә бушка, кем теләй үзенең китабының презентациясын үткәрә ала, әдәбиятка кагылышлы берәй сара үткәрә ала. Уларда экскурсияга балаларды алып килергә мөмкин. Һәм бына балалар журналдары, балалар газеттәре үзләренең сараларын безнең магазинда үткәрергә мөмкиндәр. Ул бына әдәби кафе һәм дип тә була. Бына шулайрак форматта эшләргә тиеш һәм нык уңышлы башлап китте бит инде. Әле нинди саралар үтте? Әле һуңгы тапкыр үткән зур сараларның береһе безнең бына Мөстәфа Кәримнең тууына 105 ел булды бит, Мустафа Савичның юбилейын билдәләнек һәм шуның уның китабының презентацияһын үткәрдек. Әйткәндә, был китап әле өстәлдә, тотып килгән иде, тамашачыларга күрһәтәйек. Мөстәфа Кәримдең бына юбилейына арналган Галәмдең 4 тарафы исемле китабы дөнья күрде. Бында нимәләр йыелган? Бында уның иҗадының әлбәттә Мөстәфа Кәримдең иҗады бөтәһелә инде, әмма иҗат ыньялары гына тупланган инде. Иң шәп шигырьләр тупланмаһы дип әйтергә мөмкин. Баш үзе бында Башкортстанның халык шагыйре, безнең әдәбиятыбызның аккакалы Кадим Аралбаев язган, бик фәһемле, ул Мөстәфа Кәримде шәхес буларак асырга тырышкан инде. Уның хатта бына баш үзе лә бик кызыклы алып укыган шигырьләре менән Альфия Мустаевна үзе бездә кунакта булды, без быга бик шатбыз презентация үткән көндә.
Һәм бер көн үткәс тә тагы ла безнең үзебезнең нәшрияттың юбилее шунда үтте. Әйткәндәй, Мостай Кәримдең һәм нәшрияттың юбилее бер үк елда. Бер үк елда һәм бер үк айда. Был шулай күп нәмә тураһында һөйләй, шулай Күп бит. нәмә, сөнки язучы һәм китап нәшрияты, нәшрият һәм язучы ул бер-беренә бәйләнгән төшенчәләр. Бер бөтен улар. Язучы әллә күпме китап язырга мөмкин, әсәр язырга мөмкин, әмма ул китап булып сыгып халык арасына таралмай икән, уның әсәрләрен берәү дә белмәй бит инде. Бына тагы бер сыл бар, ул укучы, шулай бит. Укучы. Һәм безгә бына китапхананан да мөрәҗәгать итәләр, бергәләп тагы сараларны безнең китап магазинда ла үткәрергә дип. Әйтәм бит, уга икенче исем уйлап табырга кирәк, магазин түгел. Мөгаен дә бул исемде халык үзе табыр. Тапкыр телле халык табыр дигән ышанысда бар. Бына бул китапта әлбиттә һәр әйткән Ленин урамы 26-нчы йорттан килеп һатып алырга мөмкин. Бунан тыш мөгаен дә үзебезнең классиктарның һәм яңа әдипләребезнең дә китапларын табырга мөмкиндер кәштәләрдә. Тагы ла нинди хату алымдары бар? Сөнки беләбез, әлеге вакытта интернет ул әдәбиятты таратуда шулай ук зур роль уйный. Безнең нәшриятта һуңгы вакытта бигрәк тә маркетплейстарны үсеште, ул заман талабына ярашлы бит инде. Бөтә ердә лә, сөнки ничек дип әйтәйек, кызганычка каршы элекке вакыт түгел бит инде. Элек бит инде һәр бер районда булган китап магазиннары. Хәзер улай мөмкинчелек тә юк. Ә шулай да халык барыбер вакытында укырга тиеш китапты. Маркетплейс нөктәләре һәр бер районда, хәтта авылларда бар. Һәр бер авылда хәзер бар. Нык күп хатыла башлады. Ул бары тик Башкортстан сектарында гына таратагызмы маркетплейс аша, әллә бына Россиянең башка төбәкләренә яздырып алырга мөмкин? Бөтә төбәкләренә лә ебәрәбез. Китаптар китәләр. Шулай ук сайтыгызда ла һатып алырга мөмкин. Сайтта да һатып алырга мөмкин. Хәтта кызлар маркетинг бүлеге хезмәткәрләре почта аша әгәр нык шул тиклем һораулар килә бит инде. Мин почта аша алыр инде, почта аша ала ебәрәләр. Теләктәре булһа китаптан әйтәләр, китап укымайдар дип. Укыйдар ул. Кеше барыбер һорай. Әгәр дә китап укымаһалар, ул магазинда асылмас ине, ул китаптар да сыкмас ине. Һәм шул ук маркетплейста да эшләмәҫтәр ине безнең, мәсәлән, китап иң яхшы бүләк дип тә әйтә торган. Әйтәйек, бына ошо бүләк сериялары тураһында, махсус сериялар тураһында да әйтеп китәбез. Махсус сериялар безнең, әйтәм бит, Өфө калаһының юбилее үтте бит инде, быелгы ел юбилейларга бай булды. Бул юбилейга без бик матур тупланмалар сыгардык. Әллә нисә китап сыкты инде бездә. Валерий Молтусовтың Өфө тураһында китабы сыкты. Шуннан һуң Анатолий Чечуха, безнең билдәле крайда өйрәнүсе бит инде, Өфө калаһын өйрәнүсе, тарихын өйрәнүсе, Уфимская мозаика исемле китабы сыкты һәм Уфа мая дигән быга тиклем әле сыкканы юк ине, уникаль тупланма сыкты. Ул 5 китаптан тора һәм карта, Өфө калаһының картаһынан һәм буклеттан тора. Менә ул искитмәле бүләк. Кайда гына барһагыз да, унда бөтен без менә эшләгәс, коллегам менән Гиләҗдинова Алянасы менән бергә эшләнек, ул тупланманы бөтә тарихты Өфөнең хәзер көләбез, без хәзер экскурсовод булып эшләргә лә мөмкин безгә дип. Һәр бинаның тарихы ла бар. Бүгенге көндә унда нимә урынлашкан, шул да бар. Һәм әлеге вакытта Өфө калаһының юбилеена шул хәтлем зур матур объекттар сафка инде бит. Шуларның фотолары ла бар. Әлбиттә, китап сыккан вакытта кайһы бирләре асылмаган, шулай булһа ла, без уны төзелеш вакытында булһа ла фотога төшереп, безнең был тупланмала улар урын алды. Ул кызык буласак бит инде. Хәзер берничә елдан һуң Өфө калаһының барыбер юбилее буласак, күпме яңа объекттар был тупланмага өстәргә мөмкин булса. Бу китап инде тарихи экземпляр буларак шул тарихка инешләй бит. Тагы ла нинди китаптар әлеге вакытта укучыларның ихтыяжы уларга зур дип әйтәйек. Нинди сериялар, нинди әдәбият? Әлбиттә, безнең прозага ихтыяж зур инде, һәйбәт прозага, шундый укымлы прозага ихтыяж зур. Классиктарда һорайдар, балалар әдәбияты. Әле бына яңа гына сыккан китаптардан Хайдар агай Тапаковтың бик калын гына проза йыйынтыгы сыкты. Яшьлеккә кайту дип атала. Шуннан һуң әле Биҙәктәр безнең сыкты. Серия, ул серия инде, Биҙәктәр. Автордар тупланмаһы. Автордар тупланмаһы. Ул йыйынтык инде. Унда 7 автор тупланган. Һәм әле без яңрак кына матур китаптарды күп сыгардык, ул күп алдык. Һәм безнең шулай вакытта онытмаска кирәк дәреслектәр дә сыга бит инде. Дәреслектәр һәр вакыт әле менә елларда гына көн һайын бер дәреслек, бер дәфтәр сыгып тора бит инде. Дәреслектәр менән дә тәэмин итәргә тиешбез бит инде республиканың уку йорттарын. Һәм
Тагын нимәне әйтергә мөмкин? Бына Суфиян Поварисов тураһында безнең бик матур китап сыгасак. Еңүҙең һикән йыллығына мөғәйен. Уның быйыл 100 йыллыгы булды, 100 ел булды уның тыуына, уның юбилейы булды. Һәм бик матур фотоальбом форматындарак матур китап сыгасак Суфиян агай тураһында. Ул бит инде безнең ысынлап та еңеүҙең юбилейын ала, үҙенең юбилейын ала. Көс дугаһын үткән Яугирҙарҙың бер яугир 3% тере калгандар бит инде шуларның араһында сыккан безнең шул хәтлем олуг шәхесебез бит инде. Әйткәндәй, нәшриәттең, Башҡортостан нәшриәтенең тағы бер үҙенсәлеген телгә алып китергә мөмкин. Ул да булһа күп теллелек. Әйе. Бездә китаптарҙы бөтәһенә лә етерлек булһын, аңларлык булһын өсөн әлбиттә рус телендә сыға, безнең башҡорт телендә сыға, татар телендә китаптар сыға. Кәрәк булһа инглиз телендә лә, немец телендә лә, француз телендә лә, төрек телендә лә сыҡҡан китаптарыбыҙ бар. Һәм үҙебеҙҙең республикала йәшәгән халыҡтарҙы ла беҙ онотмайбыҙ. Бына хәҙер Ҡытай теленә иғтибар бар. Әйе, Ҡытай телендә беҙ былтыр балалар өсөн бер китап сығарҙыҡ та инде. Ҡытай телен белгән редакторҙарығыҙ бар әле? Хеҙмәттәшлек мөғәйен. Хеҙмәттәшлек менән автор үҙе беҙгә ныҡ ярҙам итте. Ул үҙе Ҡытай теле уҡытыусыһы. Ул Стәрлетамаҡ ҡалаһында йәшәй. Шул тиклем матур балалар өсөн өйрәнергә инде инглиз телендә лә, Ҡытай телендә, рус телендә. Ул мына балаларға нисек дип әйтәйем, тел өйрәнергә ҙур ярҙам булыр тип уйлайым. Хатта уйлайым үҙем алып өйрәнеп ҡараһам өйрәнә алырмын микән, әле белмәйем. Алып ҡуйҙым әле мин уны. Тимәк, бөтөн ошо һеҙ әйткән китаптарҙы Ленин урамы 26-нсы йортта килеп, һайлап, күреп алырға мөмкин, һатып алырға мөмкин. Шулай бит. Уҡыусыларҙы саҡыраһығыҙ? Уҡыусыларҙы саҡырабыҙ. Һеҙҙе һәр ваҡыт беҙҙең һатыусылар йылмайып ҡаршы аласаҡтар, аңлатасаҡтар, күрһәтәсәктәр. Ҡайһы тематикаға, ҡайҙа нинди жанрҙар тора, яңы ғына сыҡҡан китаптар ҡайҙа тора, бүләккә китаптар. Һәм беҙҙең магазинда тағы шулай уҡ сувенирҙар бар. Бик матур башҡорт сувенирҙары. Футболкалар бар, унда төшөрөлгән беҙҙең милли символика төшөрөлгән. Бал да бар. Шунан һуң унда йөҙөктәр, сулпылар, алҡалар, нимәләр генә юҡ унда. Һәм бына мин теүәл генә әйтә алмайым, әммә һатып алыусылар әйтәләр, һеҙҙең магазинда күпкә арзаныраҡ бүтән ергә ҡарағанда тип. Бер һүҙ әйткәндә, Өфөгә килһәгеҙ, мотлаҡ китаптың яңы магазинына инеп сығығыҙ. Тамашасылар тигән теләктәбеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә. Яңы ижади уңыштар һәм әлбиттә илһам теләйбеҙ һеҙгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Республикаһының Зәйнәбишева исемендәге китап нәшриәте баш мөхәррире Зөлфиә Ҡарабаева менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.